Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган шагыйрь, педагог, журналист Саҗидә Сөләйманова Хadi Такташ исемендәге әдәби премияләр лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сания Әхмәтҗанова. Сания ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Дани. Сания ханым, менә шәхсән минем өчен бу тормышта күп һөнәргә ия булган кешеләр һәрвакытта соклану уята. Әгәр дә инде ул затлар хатын-кызлар икән, аеруча. Менә сезнең хезмәт биографиягызда бик бай, әйткәнемчә, сез шагыйрь да, язучы да, педагог да, журналист да. Сез аларның һәрберсенә һөнәр итеп карыйсызмы? Менә сорауыгыз бик шады бит әле. Чөнки менә бу сез санап киткән юнәлешләр, алар менә бүгенге көндәге бер Сания Әхмәтҗанованы тәшкил итә. Алар мине бер бөтен итә. Һөнәрме дигәндә, менә укытучылыкны карасаң, мин бит инде педучилищеда укыдым, институтта белем алдым. Аннан балалар бакчасында, башлангыч сыйныфларда, урта мәктәптә эшләдем. Менә шушылай 20 ел тәҗрибә туплагач, мин журналистикага киттем. Менә укытучылыгым миңа журналистлык һөнәрендә ярдәм итте. Ник дигәндә, мин бит мәгариф журналына бардым. Мин инде тәрбиячеләр белән дә үз телләрендә сөйләшә алайдым, укытучылар белән дә, хәтта министрлык вәкилләре белән, министрның үзеннән әңгәмә алырлык дәрәҗәдә мин инде теоретик яктан һәм гамәли яктан өлгергән идем. Менә язучылык дигәндә һөнәр микән ул? Ул Аллаһтан бирелгән бер сәләтме? Ләкин яши ул бәлки минем инде һөнәремә дә әйләнгәндер. Менә ничек өчесе бер бөтен дип әйттем бит әле. Укытучылык һөнәре белән ничек язучылык һөнәрен бәйләргә. Мин татар мәктәпләрендә рус теле укытучысы булырга укыдым. Без татар әдәбиятында, рус әдәбиятында чагыштырма методиканы өйрәндек. Әсәрләрне анализларга төзелешен, жанрларны, язучыларны, рус әдәбиятын, чит ил әдәбиятын өйрәндек бит инде. Бу минем язучылык һөнәренә бер әзерлегем иде. Ягъни әле һәр язучыда булай филологик белемнәр алып, әзерләнеп килми торгандыр үз хезмәтенә. Сез бик матур әйттегез, бер бөтен иткән дип менә сезгә шул кадәр бәйләнештә. Менә укытучы булып китүегез, сезнең укытучы һөнәрен сайлауыгыз, ул сезнең әниегезнең хыялын тормышка ашыруда түгел микән дип уйлыйм мин, чөнки ялгышмасам, сезнең әниегез шушы һөнәр буенча укырга кереп, тормыш авырлыклары аркасында аңа ташларга туры килгән, шулай бит? Мәҗбүр булган, дөрес әйтәсез. 1940 ел бу. Октябрь айында РСФСР мәгариф халык комиссариатының карары чыга. 8-10 классларда, һөнәри белем училищеларында, югары белем бирү институтларында, университетларда укуны түләүле турында. Әни 9 балалы гаиләдән әби тол калган. Менә уйлап карасагыз, 150 сум булган инде елына ул вакытта түләү педучилищеда. Укуның икенче ярты еллыгында бик күп балалар киткәннәр. Менә әни шуны бик аяныч кабул иткән инде. Һәм мин педучилищега укырга керәм дигәч, ул миңа хәйр фатихасын бирде. Сез бит инде тумышыгыз белән Арча районы Курса-Пишмак авылыннан. Курса-Пишмак дигәндә, Курса авыллары бик күп сезнең Янәшәдә. 5-6 Курса авылы бар, берсе Пишмак, уртасы да бар, югарысы да бар. Менә шул авылларның берсендә танылган дин әһле Габделнасыр Курсауи дөньяга туган бит инде. Билгеле шәхесебез. Менә мондый затларның дип әйтик, мондый шәхесләрнең шушы син туган төбәктә, җирлектә аларның билгеле булулары иҗатта ниндидер тәэсир ясыймы, юкмы кешегә? Бу иҗатта гына түгел, иң беренче минем менә шушы туган җирлегемдәге халыкның аңгыйлым дәрәҗәсенә, үз-үзен тотышына, кем булып формалашуына да йогынты ясамый калмаган. Чөнки Курса хәзрәт, югары Курса авылыннан ул, иң беренчеләрдән булып дини гыйлем генә түгел, дөньяви белем бирү ягында булган. Үзе география, тарих укыту яклы булып, менә шуның өчен эзәрлекләнгән дә бит инде дини фанатлар тарафыннан. Һәм 700 ләп кеше укыган аның кайбер чорда мәдрәсәсендә, мәдрәсә ачкан ул югары Курсада. Һәм әлбәттә безнең авыллардан да гыйлем алган. Аның изе, аның тәэсире калган дип әйтәсез. Менә безнең авыл янында гына Курсауи чишмәсе ачтылар.
Ул бүтін курсаларға бір курсауи бит инде безнең. Әлбәттә, иҗатыма йогынты ясый, һәм менә шушы курсауиларның йогынтысы булганга күрә мин Орча поезды әсәрен язганмындыр, кыю алынып, һәм анда иң беренче образ ул курсауи образы. Әле без Орча поездына тукталырбыз соңрак. Сезнең менә бүгенге көндә 100гә якын халык арасында таралган популяр җырларыгыз бар. Менә иң беренче җырыгызны хәтерлисез микән тамашачы хузурына тәкъдим иткән вакытны? Нинди җыр иде ул һәм ул сездә нинди хисләр тудырды? Менә шушы вакыйга дип әйтик. Беренче җыр. Инде ул җырлар 100дән дә артып киткәндер. Инде аларны кабатлап та җырлыйлар. Хәзер 30 ел элеккеләрен яңарттылар, башка җырчыларда. Беренче җырымны ничек хәтерләмим инде. Ул минем шәхес буларак яңа шырга күчкән шырымда иде. Чөнки мин 10 ел рус мәктәбендә укытып, начальная школа, учительская газетлар алдырып, рус балаларына белем биреп, 42 балалы класста 5-6 гына татар баласы бар иде. Минем рухым шикләнгән иде. Кәефем чүккән чырлар иде ул. Чөнки мине бит инде әти-әни педучилище өмет баглап укыттылар, татар милләтенә хезмәт итә дип. Менә шул 90-нчы елларда без күчеп килеп, фатир алгач, үзегез беләсез, тарихи 90-нчы ел, безнең суверенитет алган елбыз бит инде. Һәм менә мин шунда татар балалар бакчасына эшкә килдем. Минем рухым канатланды, һәм анда мин беләсезме кемне күрдем? Зөфәр Хәйретдиновны. Композитор. Ул да баласын безнең балалар бакчасына иртән килә, кич килеп ала. Менә шунда кыюлыгым җитеп, мин Рөстәмгә, Зөфәргә, афу итегез, бер шигыремне тәкъдим итеп карарга булдым. 10 ел кулыма каләм алмаганнан соң актив иҗат иткән кеше. Менә яңадан шигырьләр яза башлап шушы чорда. Ул ялгыз әнкәй дигән җыр иде. Мин аны әлбәттә әниемне күз алдында тотып язган идем. Ул янында балалары булса да, башка балаларын сагынып, үзен ялгызрак хис итеп яши бит. Ләкин кайнанам аны үзенә алды ул җырны. Син ди мине язгансың, мин ялгыз ди. Шуннан ул җыр минем ялгыз әнкәй җыры, кайнанам җыры булып китте. Соня әйтегез әле, менә җыр халык күңелендә озак яшәсен өчен, халык аны каткат җырласын өчен, ул нинди булырга тиеш сезнеңчә менә? Нинди җыр халыкның күңелендә озак яши, озакка сакланып кала микән? Үземнең җырлардан чыгып әйтсәм, үземнең җырлар дип әйтәм инде. Кичерерләр мине ки авторлары һәм башкаручылар. Үзем текст язган җырлардан чыгып әйтсәм, алар минем күңелемдә хис булып берләнгән, минем ичке кичерешләремне аңлаткан, гади телдә язылган, бер тыңлауда күңелгә барып җитә торган һәм хәтта шунда кушылып җырлыйсыны китерә торган җырлар булырга тиеш. Җыр дигәннән тематика ягыннан карасак, менә безнең халыкта бигрәк тә әнкәйләр турында безнең җырлар бик күп, шулай бит. Шигырьләребез дә күп, әнкәйләр турында хикәяләребез дә, ничектер әтиләр бу мәсьәләдә читтә калган шикелле. Мин бу сүзләрне теге күпсенеп тә, асынып та әйтүем түгел. Менә бу күренешкә нинди дә булса сезнең шагыйрь буларак бер аңлатмагыз бармы? Менә хәзер сез әйткәч уйлап куйдым, үземнең дә 10 җыр булса әни турында, берсе генә әти турында икән дип. Беләсезме, бәлки бала инде 9 ай ана карынында ята, ана сөте белән туккана, анасы аңа беренче тәрбияне бирә, әтисе һәр вакыт эштә. Аннан безнең исламияттә, дини яктан да бит, әниләрнең аяк астында җәннәт дигән сүзләр бар. Ниндидер бүләк ясыйсың килсә, иң беренче үз әниңә яса диләр дин әһелләре, аннан соң әтиеңә дип әйтәләр. Бәлки менә бу шушы электән килгән ислам тәрбиясеннән дә аналарга игътибар, хөрмәт зуррак булу, шуннан түгел микән? Менә бер җыр яздым дип әйттем бит әле әти турында. Әткәй гармуны дигән җыр ул. Аны язарга этәргеч бирде Швециядә яшәүче милләттәшебез Гөлүзә Зиятдинова. Яңа татар җыры конкурсында катнашып карыйк дип. Менә аның әтисенә багышлап яздым мин. Аның әтисен күреп, үземнең әтине искә төшереп, үземнең әтим күптән юк инде, озак еллар. Һәм без конгрессна махсус бүләгенә ия булдык. Бу җырыбыз хәзер телевидениедә сәлам юллыйм тапшыруында даими яңгырап тора. Уңышлы җыр булды ул, берәү булса да. Берәү булса да берәгәйле. Хәзер язалар әтиләр турында җырлар шактый.
Гадәттә язучылар арасында бигрәк тә менә шагыйрьләр тәхәллүс белән иҗат итәләр, тәхәллүс белән үзләренең әсәрләрен нәшер итәләр. Икенче төрле әйтсәк инде бу иҗади псевдоним. Сезнең дә шундый псевдонимыгыз, тәхәллүсегез бар. Ул ничек килеп чыкты? Сез аны махсус алдыгызмы? Кемдер киңәш иттеме һәм аның мәгънәсе сезнең өчен нәрсәдә? Кирәкме ул? Бу тәхәллүсемне бик күпләр беләләр инде, миңа шулай дип дәшәләр дә, гәрәбә. Гәрәбә. Менә үзегездән инде фикерләр туды икән, мин гәрәбә дигәч. Әбиегез, әниегез таккан муенса күз алдына килә шулай бит. Гәрәбә муенсалар тагалар иде. Бу безнең милли ядкарлардан бит инде. Менә мин үзем дә гәрәбә кебек диңгез төбендә яткан, өлгергән, чыныккан гәрәбә кебек 40 яшымда гына килдем җитди иҗатка. Бер сәбәбе бәлки будыр. Гәрәбә кебек өлгереп кенә килеп чыктым мин халык каршына. Икенчесе, минем гәрәбә дигән китабым бар. Һәм аның ни өчен мондый исемне куйдым дигәндә, Марсель Галиев дигән безнең бик тәнкыйди карый торган халык язучыбыз бар бит инде. Менә син үзеңне Орчадан дисең, шагыйрә мин дисең, мин язучылар берлегенә кергәндә, менә мин сине тикшереп карыйм. 2 ел шигырь бирәм. Син шуны шигырь итеп миңа язып алып килә алсаң, мин сине шагыйрьлеккә кабул итәм. Шулай дип бер шаярып сөйләшеп торганда, берне язам, ошатмый, үзгәртеп язам, кабул итми. Син дә бик бәхетле итеп язгансың үзеңне монда ди. Халык ышанмаячак синең бәхетле булганыңа. Халык трагедия ярата ди. Ахырын син аның шулай фаҗигалерәк тәмамла әле ди. Менә мин аны нәкъ шулай итеп үземнең кире диңгез күңеленә кайтам, гәрәбә булып, үз урынымны Тажда таба алмадым дигән кеберәк тәмамладым. Моны кемдер бәлки сөю Тажы дип кабул итә торгандыр. Сөю бит халык мәхәббәте дә булырга мөмкин. Ләкин менә син чыннан да тарихи тирәнлеккә күчкәнсең, бүгенге чорда әле безгә тарихи тирәнлеккә кайтырга кирәк дип, Марсель абый ул шигыремне кабул итте һәм гәрәбә диңгез бүләге дип кереш сүз язды. Шуннан гәрәбә исемле китапны чыгаргач, миңа беренче тапкыр Марат Закир шагыйрь эш урынында очрашкач гәрәбә дип дәште. Минем күңелемә шул кадәр хуш килде. Мин ул вакытта инде канатланып гәрәбә муенсалар тагып йөри башлаган идем. Һәм мин әйтәм, мин гәрәбә бит. Нигә гәрәбә булмаска әле? Чәчемнең дә төсен бераз гәрәбә төслерәк итеп йөртә башладым. Шуннан менә шушы халык ошата һәм миңа туры килә дип әйтәләр. Иң мөһиме үзегезнең күңелегезгә ятуы, шулай бит инде. Аннан инде мин гәрәбә дигән шигырьләрне яздым. Менә шушы тарихи төпкелләргә китү турында, безнең милли мирасыбыз турында. Миңа әнием дә үлгән вакытта әбиемнең гәрәбә муенсасын биреп калдырды. Мин аны яшьрәк чакта алмаган идем. Бу картларский кимимәни дип, инде хәзер бит ясалманы тагалар дип. Менә ул вакытта ул безнең гаиләбезнең менә шушылай яткары әнием ул миңа күчте. Шигырьне утырып кына язып булмый, ул көтмәгәндә килә дип тә әйтәләр кайбер шагыйрьләр. Менә сезнең шигырьләр ничек туа? Менә бер юл әйттегез инде, кичерешләр, вакыйгалар, җәмгыятьтә, дөньяда барган вакыйгаларга карата шагыйрьнең хис кичерешләре. Алар ничек менә сезгә килә? Утырып уйларга кирәкме аларны? Әгәр дә әллә инде алар капылт кына искә төшәме, шулай килеп керәме күңелгә? Бар тиз генә язылганнар. Ләкин менә зурак, җитдирәк әсәрләргә алынса, алар әзерлекне сорый. Монда китапханәдә дә утырасың, интернетта да эзлисең, укыйсың, өйрәнәсең, образларның роленә үзең керәсең, алар булып яшисең. Язуга караганда менә шушы әзерләнү этабы озаграк була. Ягъни багаж тупларга кирәк. Тупларга кирәк. Язган вакытта мин тәмам менә бу әсәрне язып чыкканда хәлдән таеп чыгам. Ягъни бала тудырган кебек. Бар, әйе. Аннан соң миңа берничә көн үземә кайтырга кирәк була. Чөнки мин ул вакыйгалар эчендә яшим. Әйтик, менә бер генә мисал, Сахип Җамал Волжский турында поэма язганда, мин аны җыен нәшрияте чыгарган безнең шәхесләрбез сериясеннән китаплар бар бит әле. Мин ул китапларны безнең милли хәзинәбез дип саныйм. Менә шул китапны Сочига алып бардым үзем белән. Сочига барган вакытта мин пляжда да Сахип Җамал Волжский булып йөрдем, пальмалар арасында да, ял иткәндә дә
һәм күңелемнән кичердем, аның белән сөйләшеп йөрдем. Һәм поэмамны да соңлаган сөхбәт дип яздым. Үзем аңа сорау бирәм, Сәхип Җамал миңа җавап бирә. Булар бөтенсе документаль материалларга нигезләнеп, менә шушы китаптан алып язылган. Тагын бер фикерне сезгә уртаклашасым килә. Сез нәрсә дип җавап бирәсез? Бар шигырьне язучылар, бар шигырьне ясаучылар. Менә ясалган шигырь белән язылган шигырьнең аермасын гади укучы аны тыймлап та бетермәскә мөмкиндер. Әмма ләкин аны шагыйрьләр һәм дә инде әдәбият белгечләре алар шулай ук ләктереп аланы. Сезнең өчен аермасы нәрсәдә? Язылган белән ясалган шигырьне. Менә сезнең ясалган дигән сүзне мин ясалма дип куйым әле. Чөнки миндә дә бар андый шигырьләр. Алар кемнеңдер сорауы буенча. Әйтик, менә бер җырчының. Алар миндә шактый. Элегрәк чорда мин шулай яздым. Алар күбесе менә остазым әйтмешли, аерылу турында шундый фаҗигале, аны үземнеке дип кабул итеп, сез ялгыз ханыммы дип сорыйлар иде. Алар ясалма иде. Алар менә бала туган кебек өлгереп алай тумый. Үзеңне мәҗбүр итәсең. Кайчагында әзер көйгә дә язырга туры килә. Алар әлбәттә инде минем техник яктан әзерлегем бар. Ритм, рифманы тойымлау, аларын беләм. Ләкин менә ул сиңа язып кына бирсе дигән кешеләр үз тарихларын сөйләсәләр, ул тарих синекенә үрелеп синең күңелең аша чыга. Менә ул вакытта инде ул синеке була. Ул ясалма булмый. Ләкин минем иҗатымда бар андый, сез әйткән, штамповка. Ягъни андый штамповка дип әйтик инде ул һәрбер шагыйрьдә дә бардыр. Чөнки шагыйрьләргә мөрәҗәгать итүчеләр күп бит. Менә бу темага, теге темага язып бирегез әле дип. Ягъни аларда бәлкем менә шушы җылылык, инде ички кичерешләр җитеп бетми торгандыр. Бу очракта дип әйтергә. Бәлки, ләкин мин үзем хәзер җаныма якын булган темаларны гына алам. Элеккеге кебек ашкынып тормыйм алай, чөнки инде хәзер исем бар. Ул исемне хәзер тутарга, сакларга кирәк. Чөнки миңа хәзер таләп югары халыктан. Шуңа күрә хәзер мин сайлап кына алам. Ул минем җаныма якын булса гына. Шуңа күрә инде ясалмалары хәзер бик юктыр да бәлки. Бер мәкаләдә Сания Әхмәтҗанова иҗаты позитив шигърият дип язганнар. Менә шундый юлларны укырга туры килде. Позитив шигърият дигәндә сез үзегез шәхсән нәрсәне әйтер идегез? Нәрсәдә ул позитивлык? Шагыйрьнең рухы нинди булса, язучының иҗат әһленең дип әйтик. Ул язучыга гына карамый. Гомумән сәнгать әһелләренә карый. Аның рухы, ичке дөньясы нинди булса, язган әсәре дә шундый. Кешенең холкы хәтта чагыла. Менә укыганда укый башлыйсың кайбер әсәрне. Ул сукрана, каргана, зарлана. Менә шушындый әйберләрне хәзер бүгенге заманда бик укыйсы килми. Һәм мин аларны гомумән яза алмыйм андыйларны. Менә позитивның капма-каршысы негатив дибез, димәк. Димәк, негатив шигърият, негатив иҗатта бар дип әйтәсез. Ул хәтта милләтеңне таплый торган әйберләрдә килеп чыга. Безнең менә без образ итеп, үзебезнең милли геройларыбыз итеп кабул иткән шәхесләргә тап төшерү. Бу уңай позитив иҗат түгел, чөнки уйларга тиеш без. Без аны кабул иттек, бу безнең халкыбызның милли образы әйтик. Һәм халкыңны тасвирлаганда әлбәттә теге гел уңай гына да булып бетми. Ләкин ягъни шигырьне киләчәккә карап иҗат итәргә кирәк. Менә негатив дигәндә мин андый фильмнарны карый алмыйм. Ул үтереш, кан һәм әсәрләрне дә бик алай укый алмыйм. Мин күбрәк менә ниндидер җәмгыятьтәге вакыйгаларны язсам да, аның нигезендә киләчәккә өмет, позитивлык күрергә тырышам. Һәм менә ягъни тоннельнең теге башында ниндидер бер яктылык кала. Шигърият турында сөйләшкәндә без менә бик еш искә алабыз лирика сүзен. Фәлсәфә, мәгънә сүзен дә искә алабыз. Лирика һәм мәгънә. Бүгенге көндә менә шәхсән үземә кайбер башлангыч чорында иҗатының яшь шагыйрьләрне тыңлаганда лирикадан белән мәгънәне бергә кушканда фәлсәфә, ниндидер шуны тирән фәлсәфәгә кирип китү һәм аны тыңлаганда беренче тыңлаганда гына аңлап бетермәгән кебек тә буласың.
кабат-кабат кайтып, я укырга, я тыңларга туры килә. Шундый образлы сүзләр, тирән мәгънә ята кебек бер карасаң, анализлый башласаң, кай вакытта мантык юк, логика юк. Сезгә менә бу күренеш танышмы бүгенге шигъриятта? Бүгенге генә димәкме бу? Әлбәттә таныш. Лирика бит инде ул менә фәлсәфи лирика була ул. Әгәр дә менә сез әйткән әле ул тирән фәлсәфә, акыллы фәлсәфә булса, сез аны алай кабул итмәс идегез. Шул мәхәббәт лирикасы бар бит инде, гражданлык лирикасы, табигать лирикасы, бу лириканың типлары инде, төрләре инде бу. Менә сез әйткән әйбер бәлки ул әле фәлсәфә кебек үк тә түгел, фәлсәфи булырга омтылу, шулай кылану гынадыр ул. Менә тәҗрибә җитеп бетмәү. Минеке кебек остазлары булмау. Менә булай язырга кирәкми дип, табигатьтән биргән таланты булса да, шул талантны кая юнәртергә белми, үзен үзе тапмаган, иҗатының төп күчәре нәрсә булырга тиешлеген аңламаган яшьләр бу. Әйтик, менә мин гражданлык лирикасы дидем бит әле. Синең шигъриятеңдә бераз гражданлыкта булырга тиеш, үз милләтеңнең, үз туган ягының табигате дә булырга тиеш. Мәхәббәт булса да, ул гүзәл булса һәм фаҗигале булса да, ул менә шушы милли төсмерләр, ягъни шигърият бул милләткә хезмәт итү ахыр чиктә, минем уйлавымча. Теге уйларыңны төрле якка җибәреп, җыя алмыйча, менә ул шигырьнең сюжетын, менә әйтәм бит әле, укытучылык, шигырьне анализлау, ләкин тора-бара алар изгә төшерләр. Аның бит бәлки бу теге вакытлыча мавыгы да булып алар. Ул анда аларның үзләренең талант, алар омтыла, изли, андый да кирәк. Әйтик, ак шигырь язып, безнең Рауил Фәйзуллин менә үзенең бит инде тәҗрибәсен беренчеләрдән булып диярлек үткәргән шулай бит. Менә мин төрки халыкларының кайбер вакытта шигырьләрен тәрҗемә иткәндә игътибар итәм. Бездәге кебек менә ритм, рифма, чүкеч кебек сугып торган шигърият гомумән аз ул. Менә яшьләргә моны төшендерергә кирәк. Аларның эчендә әхлакый төш ядрә булырга тиешлеген әсәрнең. Ул монда әйттем бит әле, менә мин укыдым шигырьне. Кайсы чорда язылган бу? Кем турында, кайсы милләт, аның җиле исәргә тиеш бу шигъриятта. Бер нәрсә турында да булмаган, гомуми шигърият менә ул сез әйткән, ул бик фәлсәфә дә түгелдер. Шулай. Үзем булып яшәү хәзер кыен түгел, элегрәк каршылыклар бар иде. Менә сез кайчан үзем булып яши башладыгыз? Менә каршылыклар дигән нәкъ шул рус мәктәбендә укыткан. 10 ел кулыма каләм ала алмаган чор, ул каршылыклы чор. Аннан соң минем яшь вакытым, күңел анда, монда омтыла. Ләкин мин хәзер үземнең кем булырга тиешлегемне сайлаган. Мин беләм, миңа шушы юлны дәвам итәргә генә кирәк. Ягъни сезнең инде кыйблагыз бар билгеләнгән. Мин инде читек кигәнмен икән, мин кыек баса алмыйм. Менә сез бит прозада да иҗат итәсез, шулай бит. Һәр хәлдә мин менә укыган әңгәмәләрегездән шуны аңладым. Әлегә бу сезнең кулъязма формасында гынадыр. Шул нисбәттән әйткән тагын бер цитатыгызны, бер фикерегезне цитат итеп китерәсем килә. Чын дөресен әйтү кыюлыгына ирешсәм, ул проза әсәрем язылып бетәр. Чын дөресен әйтү кыюлыгына. Кыюлык җитеп бетмиме, Сания ханым? Әллә чын дөресен әйтергә вакыт әле җитмәгәнме менә? Менә әле күптән түгел генә бер хикәя тәмамладым. Шулай прозада үземне менә шулай җигәм. Шоптар буласым килә. Тегәл иренчек кулынчак кына түгел. Сез әйткән әйбер ул менә шушы үземнең кем икәнемне инде белеп, юлымны билгеләгәнгә ул. Мин аның яздым да, кайнана белән мөнәсәбәтләр, гаилә мөнәсәбәтләренә килеп җиткәч уйландым. Ничегрәк итеп, менә шушы татар халкына хас сыйфатларны тискәре итмичә, негатив итмичә, ничегрәк дөрес итеп тасвирларга дип уйланам. Чөнки фальш кирдеме, укучы аны яратмайча, аны хәзер сизәләр. Бу моны уйлап чыгарган инде. Мондый хәл буламы ни дигән әйберләр, кайбер вакытта әсәрләрне укыгач. Ул дөрес тә булсын, әхлакый яктан да дөрес булсын, гадел булсын. Менә шуңа күрә мин аңа якынлашам. Анда милли образ,
бик матур кайнана образы булырга тиеш. Минем бу әсәремдә гәрчә гел шумагына бармый тормыш. Яңа әсәр банда каршылыклар булырга тиеш. Бездә бай тарихлы киленнәр, шуңа күрә аны һәм гадел итеп, һәм дөрес итеп язырга кирәк. Моңа кыюлык әлбәттә кирәк. Бирсен Ходай, көтеп калабыз проза әсәрегезне. Инде менә иҗатның шигырияттан, җырдан башлап, шундый катлаулы жанрларына күчә барабыз. Әңгәмәдә без инде әйтеп киткән идек, менә поэмалар, тарихи поэмалар, әйеме, сезнең тарафтан язылган. Монда инде Орча йолдызлыгы да, татар кызлары да һәм башкалары да. Менә бу жанрга мөрәҗәгать итү ул сезнең күңел халәте булдымы, үзегезне сынап карау теләгеме, әллә инде менә улпат шагыйрьләрнең әйткән фикерләрен тотып, шын шагыйрь булыр өчен тагын да үсәргә һәм җитди шигырияткә атларга кирәк дигән этәргеч булдымы? Менә әйтеп күрсәттем бит, Әлфилора Пагизатуллинаның китабы кулга керде дип, һәм шул чорда Марсель Абыйгалиев иҗатым белән нык кызыксынып, миңа зур ышаныч белдергән иде. Менә ул да әйтте, син бит данлыклы Орча ягыннан. Уйлап кара әле. Миндә сезнең якның булса, менә шул символлары, ләкин нәрсә икәнен әйтмәде. Шуннан мин уйландым да, безнең бит хан Кирмәндә Орча капкасы булган. Менә шушы тарихны өйрәнә укый башладым күпмедер дәрәҗәдә. Һәм минем Орча капкасы дигән цикл туды. Мен монда гына тукталырга ярамый. Минем бит Орча поездым бар, бер кайда юк. Аның иш вагонына утырып без инде Орчага кадәр килдек Шәмәрдән ягыннан. Бу иш вагонда Мөхәммәд Бәхдиев та йөргән. Гомәр Бәширов та утыргандыр. Гариф Ахунов та күпме шәхесләр биргән Орча ягы. Мин үземнең туган ягымнан чыккан шушы данлыклы шәхесләрне Орча поездына утыртып, аларны дөнья буйлап сәяхәткә алып чыктым. Икенчесе трилогияның, триптихның икенчесе булды Орча поезды. Менә шул әйткән без искә алган Габделнасих Курсавидан башлады миннән, Шиһаб Мәрҗәниләр, анда Галиәскәр Камалны да алдым. Анда безнең як тарихы белән бәйле бит инде нигезе, тамырлары һәм башкалар, һәм башка. Ягъни монда җәелеп китеп тәмләп язарга шимал бар. Орча сулары. Казан су безнең Орчабызның күкрәгендә тибеп дөньяга ярылган су бит. Ничек мин моны язмый кала алам? Анда әле башка зур елгалар да бар. Менә шушыларны берләштереп язган Орча йолдызлыгы триптихы булды ул. Татар кызлары үзе аерым бер инде анысы. Инде килеп сезнең тагын бер һөнәрегезгә күчик. Без инде берникадәр аны искә алдык. Укытучылык, педагог хезмәте 200 елга якын сезнең гомерегез шушы балалар арасында мәктәптә уза. Ни өчен менә мәктәптән китәргә булдыгыз? Сез арып киттегезме мәктәптән? Мин теге башка эшкә күчкәндә барбыр бит инде. Бәлки тәкъдим булгандыр, ансын белмим. Ару хисе бар идеме? Ару хисе юк иде. Мин инде җырларым танылды. Шигырьләрем җыелды. Китап чыгарасым килде. Язучылар дөньясына, сәнгать дөньясына якынаясым килде, бу бер сәбәбе. Ишемдә шундый уй элгереп килде. Әнигә әйттем, әни әлбәттә риза булмады. Үзе укытучылыктан киткән кебек, ул инде үлем түшәгендә иде ул вакытта. Мин әнигә нәкъ менә шушы теләкләремне әйтеп күрсәттем. Арканы аркага терәп без сөйләшеп утырдык. Әни белән аның хәле юк иде инде. Кызым, мин арыдым диде. Мин шунда аңладым. Һәм ләкин диде, инде әгәр син үзең сайлагансың икән, менә трамвайның мөгезләре ничек туташкан электрга, синең уең күккә туташкан булсын диде. Аллаһ Тәгалә турында уйларак шушы. Ничек тәгәрмәчләре рельстан бара, синең юлың да өйдән эшкә, эштән өйгә булсын диде. Мин аңлап алдым, әни минем гаиләмне таркатудан курка. Чөнки ул мәктәптә мораль яктан, рухи яктан тотрыклырак кешеләр эшли дип уйлый үзенчә. Сәнгать дөньясында аның элегрәк тә әйткәне бар иде инде. Гаиләсез, аерылган, менә шунда китеп мине иркенләүгә омтылмый микән дип тә уйлый, ана йөрәге белән дип уйладым. Югалып калмас микән дип.
Аннан тагын бер сәбәп булды. Инде хәзер теге үтә яшерен дигән серле грифлары чыкты аның, аңа вакытлар узды инде. Мин татар укытучысы конкурсында катнашкан идем, ел укытучысы конкурсында. Педучилищедан килгән багажым белән әлифба дәреслекләре алып, мин 18 балага үземнең төркемдәге нәкъ педучилищедан өйрәтәләр, Казан балаларына шулай итеп укыта башладым. Алар татарча фикерле, шатнатып җавап бирә. Ел укытучысына тикшерергә килгән методист районнан, сез аларны ятлаткансыз ди. Миңа балымны төшерде. Ләкин ахырдан аларның максатлары булган икән. Мин шунда реферат яздым. Риза Фәхретдин Җәмәви кәлим шәрхен кулландым. Ана мәктәбе булдырырга кирәклекне яздым. Ул вакытта шундай кыю фикерләрем булган инде. Татарча рефератны яздым ва эш белән шәһәр мәгариф бүлегенә баргач, Марат Лутфуллин эшләде ул вакытта, Рәйхана Аминовна методист. Керешкә каршымда мин сайлаган теманы исем зур итеп язып куйганнар. Үзем кулым белән бардым, ачтым папканы, карасам минем кул язмам, ичендә минем рефератым. Минем рефератымны башка кеше исеме белән китергәннәр, һәм бу кызны әлбәттә җиңдереп чыгардылар. Ләкин шушы конкурска мәгарифтән вәкил килгән. Ул Нәбирә Гыймәтовның ире Рифкат Бикшуров булып чыкты. Мине күргән шушы безгә кирәк кеше бу дигән. Алар хезмәткә эзлиләр икән. Кайтып редакциядә әйткән, шунда минем якташым, сез аны беләсез, тарихчы Рәшит Галиләм утыра икән шул мизгелдә. Беләм мин ул укытучыны, ул сезгә бик бара торган кыз дип, менә бу Аллаһы Тәгаләнең шундый әмере булгандыр. Вакыты җиткән булгандыр. Менә сез мәктәптә укыткан, эшләгән еллар ул бит инде татар теленең, татар әдәбиятының күтәрелеш чоры, чәчәк аткан вакытлары, әйме. Шул ук вакытта менә рус телле балаларны ниндидер авыр методика белән газапладылар дигән бер фикер туган. Хәзерге чорда әйтәбез инде менә ул вакытта менә рус телле балаларга катлаулы методика белән татар телен укытылды дип. Булдымы ялгышлар һәм менә бу телне укытуда сез нинди аның өстенлекле һәм кимчелекле якларын күрдегез? Беләсезме, мин үз тәҗрибәмнән чыгып әйтсәм, базар икътисады кергән чор иде ул. Заводлардан, фабрикалардан кешеләр китте, башка учреждениялардан чыгарылдылар. Алар 2-3 айлык курслар үтеп, мәктәпкә рус балаларына татар теле укытырга килделәр күбесе. Менә алар бу курсларда гына алган белем белән, бу методика дөрес түгел дигән белән мин килешмим. Бардыр аның кыенлыклары әлбәттә. Ләкин бу методиканы кулланырга кирәк бит әле. Менә безнең линейкалар чыкты. Линейка дип атала инде ул русча линия. Укытучыга да ярдәмлеге бар, дәреслеге бар, аудио бар, укучыларга язу дәфтәрләре бар. Бигрәк тә Энгел Фаттахов министр булып эшләгән чорда балалар бакчасында да чыкты мондый линейкалар, линиялар, әйме. Аның белән эшләү өчен сен өстәл артында телефон тотып, фәлән күнегә эшләтгән күнегә эшләй дип утыра алмыйсың. Теге бик үк тәҗрибәсе җитеп бетмәгән укытучы кебек. Анда шыбыр тиргә батып, телең авызыңа сыймаслык хәлгә килгәнче ул бала белән эшләтергә, аны эшләтергә кирәк. Беренче чорда. Оннан соң гына эшләп китә ул система. Бала мөстәкыйльгә әйләнә. Менә бу атта да, тәртәдә дә бар. Бу методика гына түгел, кайбер менә әзерлексез укытучыларның, кадрларның җаваплылыгыннан. Бүген дә шулай ук хәлдәбез. Әйтик, мәсәлән, татар телен укыту 2 генә сәгать дибез, ләкин шушы 2 сәгать мөмкинлекне файдаланып, мөмкин булганча җаныңны, тәнеңне биреп укытсаң, апа безнең егыга әзерләнәсе бар дигәч, рөхсәт итмәсәң үз дәресеңдә. Моны ишеткәннән әйтәм инде, шундый укытучылар да бар дип. Укытучыларның да төрлесе була. Менә инде тел турында сүз чыккан икән, ана телендә белем алмаган, атасына 1-2 сәгать кенә татар теле әдәбияты укыган балада ничек итеп үзенең теленә карата мәхәббәт, хөрмәт, уку теләге уятыргасың? Без әлбәттә сылтыйбыз инде, һәм бу сылтау дөрес тә. Теге атнасына 5-6 сәгать укыган бала белән 2 сәгать кенә укыган бала ул бер түгел. Аерма бар бит инде. Ләкин әле бит безне әхлаксыз булыгыз дигән кеше дә юк, телеңне өйрәнмә дигән кеше дә юк. Башка мөмкинлекләрне табып, булган мөмкинлекләр бөтенләй кулдан ычкынганчы моннан файдаланырга кирәк. Менә мин укыткан чорда минем 5-6 бала татар баласы бар иде дидем бит. Алар дәрестән соң калып, рус балалары өйгә кайтып киткәч факультативта гына өйрәнәләр иде. Алар үзләрен ниндидер кысырыкланган кебек итеп, телгә менә аларда мөнәсәбәт үзгә иде. Яратмыйлар иде. Чөнки ул мәҗбүрият кебек аларга өстәмә нагрузка бит инде. Әле бит әз булса да бар.
нишләтәсең, менә заманы шундый, шыры шундый әйтә, менә позитив дип әйтәсең бит әле. Иҗатта да позитив, бу тормышта да позитив карарга тырышам мен. Хәзер генә тотып алдым, бирдем, бер нәрсәне үзгәртеп булмый бит. Менә кайда мөмкинлек бар? Өйдәме? Үз балаң белән, оногың беләнме? Яки менә шул классыңда бер генә мизгелне дә әрәм итмичә файдаланырга кирәк. Менә бүген инде без еш кына сөйләшәбез мәгариф системасы турында, фикер алышканда элекеге системага кайту турында да сүзләр ишетелгәли, бигрәк тә югары белем бирү системасында да бакалавриат, магистратураны бетереп, үзебезнең традицион юлга инде 5-6 ел укый торган шундый чорга да мондый үзгәрешләргә без әзерме, безгә кире кайтырга кирәкме, мөмкинме ул мондый? Siz ничек уйлыйсыз менә? Ул нинди мәгънәдә кире кайтудыр бит? Әйтгәндә таякчыкларга, счет тимәләренә кайта алмыйбыз әлбәттә. Хәзер инде цифровизация, цифрлаштыру заманы. Балаларның да ул замандагы кебек түгел фикерләү сәләте. Менә без әйтәбез дә, алдынгы булды, гыйлем, белем алдык, яхшы система иде. Кайда ул кадрлар? Нигә илебез шушы хәлдә? Алар файдаланылдымы? Эшкә җигелдеме? Безгә хезмәт иттеме бу укып бетергән балалар? Әллә алар бу акыллар Европага актымы? Хәзерге кебек айтишниклар кирәк заман, әйме? Күбесе хәзер алар Казакъстанга хезмәт итә, Төркиягә хезмәт итә, монда үзенә кулланылыш тапмый. Менә бу ягында уйларга кирәк. Ул белемне бирү бер әйбер. Бәлки хәзер дә менә аерым юнәлештә тәрбияләргә кирәктер, бөтен кешегә дә бер телле итеп бирергә кирәк түгелдер белемне. Менә мәсәлән, мин үзем төгәл фәннәргә юк икән, минем сәләтем гуманитарны күбрәк бирергә. Моны укытучылар шулай эшли иде дә, авыл мәктәбендә. Менә шуңа күрә монда система, җәмгыять, булар бөтенесе бергә бәйләнгән. Ул кирегә кайтсаң да ул элеккеге була алмый, чөнки баланың баш мие ук башка хәзер. Шулай. Бераз гына хәзер язучылык ягына күчәбез кабаттан. Күп кеше бит укырга яратмый, язучылар бигрәк тә. Менә язучылар берлегендәге бер очрашуда Берлек рәисе Кайыз Зайдулла шундый реплика ыргытты. Сез дә бит язучылар берлеге агзасы. Ялгышмасам 2009 елдан. Соң килдем, соң. Менә укырга яратмый дигәннән язучыларның сезнең фикерегез? Алар бер дә укырга яратмый түгел, бер ылпат язучы әйтә. Эй, үземнең язганымны укыйм да елыйм, укыйм да елыйм ди. Үзенекен булса да укый ул. Үзенекен укый. Эй, бер дә укымый түгел. Ләкин укымый торып, безгә укырга калды инде, укып кына өйрәнергә. Безнең теге хәзер мөмкинлекләр юк, каядыр башка. Укымый торып, башкаларны укымый торып, үз иҗатыңа да бәя бирә алмыйсың. Хәтта яшьләр иҗатын укып, үрнәк алырлык әйберләр бар. Менә әле мин күптән түгел генә Оксана Ильюбның, ул Чиләбедә яши, таныштыр. Иҗатын өйрәндем, укыдым, мәдәни җомгага мәкаләдә яздым. Әле минем вазифаларыма бу да керә, яшьләр белән эшләүдә, бу юнәлештә керә. Һәм мин анда, мин бит бөтенләй мәхәббәт шигырьләрен яза белмәгәнмен, яза да белмим икән дигән уй килде миндә. Менә мәхәббәт лирикасы бар дип сөйләштек бит әле. Менә ул ачыктан-ачык та түгел. Шул кадәр оста итеп, ул диалектологик сүзләрдә куллана, ул Башкортстанда тәрбияләнгән икән, кече яшьләрдән. Мин аны аптыраган идем, ничек бу Чиләбе театрында да уйный, халык театрында дип инде. Менә яшьләр иҗатын укырга кирәк күбрәк. Тарихны укырга кирәк, әлбәттә. Бу кирәк дибез дә, мин үзем укысам гына яза алам. Сезнең бүгенге көндә 6 китабыгыз нәшер ителгән, шулай бит. Сез үзегезнең иҗатыгызны ялгышмасам социаль челтәрләрдә бик актив рәвештә пропагандалыйсыз. Укучылар санын арттырыр өчен бүген тагын менә нинди мөмкинлекләр бар язучы өчен? Яисә өстәмә тагын нәрсә кирәк аның иҗатын популяр итәргә укучыларга? Иң беренче халыкка нәрсә кирәген белергә кирәк. Үз иҗатыңны популярлаштыру өчен нәкъ менә шушы социаль челтәрләр ярдәм итә дә инде анда. Үз юнәлешләрен билгеләргә күп очракта. Укучының нинди булуына карап та, минем шигъриятемә язылучылар, алар укытучылар, китапханәчеләр, тәрбиячеләр, мәдәният хезмәткәрләре.
Менә мин аларның кайсы шигырьләремә күбрәк ошый дигән тамганы куйганын карыйм. Әйтик, кайбер шигырьләрне 30-ар, 40-ар мең кеше кирип караган чираклар бар. Һәм өйрәнәм мин моны, һәм шушы таләпләргә туры китереп язам. Әйттем бит укытучылар дип. Мин үзем укытучы булып эшләгән чорда, менә бик талантлы булган, күкләрдән аңа илһам бирелгән язучының да әсәрен алып карасаң, мәктәптә балага тотып сөйләтерлек 4 ел шигырь таба алмыйсың кайчакта. Бу ул талантсыз булганнан түгел. Менә мин мәктәпләрне күз алдында тотып, менә шушы мәдәният хезмәткәрләрен күз алдында тотып иҗат итәргә тырышам. Һәм сорау юк дип әйтә алмыйм үземнең китапларыма, чөнки безнең әдәби марафон дигән Раил Гатауллин кураторлыгында ул оештырган бик җитди чарабыз бар. Анда минем китапларымны укыйлар. Мин менә җәмәгатьче булса да анда катнашам. Бу чараларда үземнең китап укучыларым белән очрашам. Менә очрашырга кирәк, күзгә күз очрашырга кирәк. Һәм аларның таләбен белеп язарга кирәк. Бүгенге көн таләбен. Соня ханым, берәр шигырегезне укып китик әле, мөмкин булса. Әйдәгез, менә күчеш дәвре дигәнбез икән, бу яңа китап та бит әле минем. Соңгы вакытта менә 3 китап чыкты, язмышлар тақиясы, балачак баланнары, күчеш дәвре. Ни өчен күчеш дәвре дип атадым һәм менә шул шигыремне. Канатларны киереп башкан чакта, каурыйларны кисә каршы җил. Бәйсез жанга лайык биеклекне, даулаганны көтә, яулаганны көтә туган җир. Битерә дә ала зилзиләләр күтәрелеп килгән чагында. Төшмәс өчен заман упкынына хәтереңне уят. Хәтерлеген уят каныңда. Нәсел дәвамыңа бөҗра өстәп, син меңнәрне иярт артыңнан. Күчеш дәврендә купмас өчен чигенмәскә дигән, җиңелмәскә дигән антыңнан. Төркеменнән аерылган кошлар хәлакәткә тарый очышта. Бердәмлекне сыный кырыс күкләр. Милләт өчен көрәш, өммәт өчен алыш тартышта. Рәхмәт. Әйтегез әле, иҗат кешесе буларак сезгә бүген ирек җитәме? Әлбәттә җитә. Вижданым куйган ирек кадәр мин ирекле. Бүген шундый фикерләрне дә ишетергә туры килә. Элек тә бар иде инде ул ирекле кеше, ул акчалы кеше дип әйтәләр иде. Сез килешәсезме бу сүзләргә? Акчалы кеше бик кыен бит акчалы кешегә. Бездә бит әз генә акчаң булдымы, аны хәзер югалтырга торалар. Ул я банкта яна, я инфляциягә эләгә, яки бәяләр артып китә. Ул акчалы кешенең гел уйда хәсрәттә яши торгандыр ул минемчә. Бу акчаны нишләтим дип, күчемсез милек алсаң да кирәкмәгән әйбер алып булмый, ул акча булмый инде ул вакытта. Шуңа күрә белмим, ирекле микән ул акчалы кеше. Бүгенге җәмгыятьтә, бүгенге тормышта кешеләргә җылы сүз җитәме? Менә теге сорауга кире кайтыйм әле мин. Акчалы дигәч, хәзер шундый бер уй килде, әйме? Әгәр дә менә миңа шулай күктән ишелеп акча төшсә, мин нишләр идем икән дип уйлап алдым, әйме? Миңа Фатиха Әйтова исеме килеп төште. Шушы мизгелдә ул бит инде безнең Казанда кызларга шәхси мәктәп ачкан, үзенең бирнә акчасын әтисе аңар мирас итеп калдырган акчага. Менә мин дә бик юмарт кеше. Миңа шушындай акча әгәр булса, эләксә, мин һичшиксез бер татар мәктәбе ачар идем. Менә ирекле булыр идем, ирекне шуңа тотар идем. Яки сәяхәт итәр идем. Чөнки без бит кеше язганны укып кына язабыз әлегә. Теге Төркиягә баргач, берсендә кайттым да, мин иң беренче барганда Төрки дөнья тажы Төркия дигән цикл яздым. Шунда алпат язучыларыбызның берсе әйтә, без ди кайчаннан бирле чикләр ачылганнан бирле Төркиягә чыгып йөрибез.
Без диңгездә рәхәт дигәннән башка әйбер күрмәдек, шуннан ары шигырь язмадык. Сине дөнья буйлап сәяхәткә җибәрсәң, нәрсәләр языр идең икән бала, диде ул. Шуңа күрә менә акча булса, минем тотар урыннарым бар икән. Милләткә хезмәткә. Ирекле дә була алам икән. Язучы өчен, Сания ханым, иң зур бәя нәрсә икән? Шәхсән сезнең өчен, мәсәлән. Менә бүгенге көндә минем өчен иң зур бәя һәм шатлык, һәм куаныч туган җиремдә, туган үскән үземнең җирлегемдә, авылымда, районда миңа бәя бирелү. Әйтик, менә район җитәкчелегеннән башлап, гади игенче Илсур Галиәкбәровка кадәр авылдашым, ул минем иҗатымны белә. Иң беренче тапкыр чәчүгә чыкканда, көрәктә зур кулларына шулай телефонын алып, ул әлбәттә Аллаһыга тапшырып башлый, дугасын укып, һәм әйдәгез әле авылдашыбыз Сания Әхмәтҗанованың бу рәхмәтем авыл кешесенә дигән шигырен дә тыңлап китик дип, трактор гөрелтүсе астында беренче тапкыр ырлыклар буразнага чәчелгәндә минем шигъриятемне яңгырата. Безнең авылыбызда бик тырыш кызлар эшли, менә мәдәният өлкәсендә мәктәп директорыбыз Нурзилә Сабирҗанова, мәдәният йортында җитәкче Сәрия Фәсхиева, китапханәчебез Вәсилә Шиһапова. Алар минем иҗатымны һәр очракта файдаланырга тырышалар. Мин ул балаларның исемнәренә кадәр беләм, телефоннан язышам, рәхмәт әйтәм. Менә бәйгеләрдә ятласалар, минем шигырьләремне, җырларыбызны җырласалар. Менә бер көнне генә Рәлинә Шакирова белән язышып алдык. Сания апа, сез язган җырны, сез язган диләр инде алар. Курса пишмак җырын бәйгедә җырлап, мин 2нче урын алдым дип шатланып яза, хәбәр итә. Менә шушыннан да зур бәя юк. Ягъни үз бәхетен, үз иҗатын туган җирдән тапкан Сания Әхмәтҗанова. Иң беренче сине йортыңда, туган җиреңдә улыласалар, синең халкың да улылый. Рәхмәт, Сания ханым, шундый шикерсез әңгәмәгез, җылы сүзләрегез, иҗатыгыз өчен. Киләчәктә дә сезне тамашачыларыгыз, якташларыгыз һәр вакытта хөрмәт итеп, искә алып, сезнең иҗатыгыз белән рухланып, канатланып яшәргә язсын. Амин, шулай. Бик зур рәхмәт.